Исәнмесез? Күп кеше сөйләшә Туран турында хәзер. Без караячакбыз бүген нәрсә ул Туран. Монда язылган Википедиядә Тур җире. Тур ул безнең фарси эпик кеше инде бу. Чынбарлыкта да түгелме ахырсы? Һәм ничек ул шул фарси икән? Мин аңламыйм. Кайчан без терекләр. Туранлар ул Иран кешеләре икән. Менә шунысы кызык. Әле 2500 ел элек алар турында язылган. Әле анда шундый кабиләләр яшәгәннәр. Арианс дигән, Туранианс, Сармат, Сайримас. Сарматлар түгелме бу? Белмим. Ислам вакытына җитсәк, терек белән Туран сүзләре алышынган икән. Шуңа күрә Тураннар ул терекләр. Монысы кызык икән. Кайбер лингвистлар сөйләр, бер инде Иран сүзе булган Туры дигән, ул кешелене әйткән, я кылачны. Шуңа күрә Туран кылачлы кеше булган инде, я кичле кеше. Иске Иран Тор кара булган. 19-20 гасырда Туранны алганнар Түркистан илләрендә. Мин Үзәк Азияны йөртәм Түркистан дип, Төркияләр дип, чөнки бу безнең исемебез түгел, Централ Азия түгел. Үзбекистан, Казакстан, Туран ул менә шуны әйткән икән, шул Түркменстан илләрен, Түркистан илләрен алган үзенә, шул Үзәк Азия илләрен. Әле идеологиясе да бар Тураннарны бер төрки националист алган, пан төрки идеология өчен Туранизм дип атады. Аны аңлашылды. Әйдәгез хәзер карыйбыз Туран илләрен. Магаяс. Белмим инде, болгарлар хәзер төрки кире буласылар киләме, чөнки алар бик каты славяннарга әйләнделәр инде. Wiedzieć jak ciągnąć fałal kuranowy najpierw należy. Gözyaşlarım gözlerimden aktı. Bu kala taşlı kala, cıngılı taşlı kala. Armanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Türkmen eli yurdumuz Musulman. Gülleyen, güleşen, aydın sağlar yurdayız. Türkmenler. Götür biz getir bizden ölgünden giyin bekeriz. Opal. Fakat olga halkıya, fakat olga halkıya. Şuvaşlar. Altay. Monголlar турында да бик уйламыйм теге. Белмим монголлар юк дип уйлыйм. Юк. Bilmem. Uygurlar ya. Әләләр яшьләрме? Белмем, монда күбрәк сыраулы тураннар булды. Кытай кебек, монгол кебек алар инде. Туранга мен белмим инде җир белән Кытайны алсалар менә Туран. Кытай аларны йотачак. Чөнки Туранда андый кадәр кеше яшәмәй, Кытайда кебек. Монда ниндидер җирдә бар әле Туран дигән. Дамбра. Бар. Вакыт. Ayrılık vaktidir.
Ayrılık vakit. Sana amanet. Baurum, Bavurım. kuşta soğumaz. Tıranış. Bayrak, sana amanet. Ben işte batondan gitti. Motor eme yerlerim. Bu kimler? Hazır bitireler şimdi onu. Bir kubalarım ya. Менә бу кызык, чөнки сез күрәсез, менә монда без охшаш телләр булсак та төркиләр. Бик төрле безнең кыяфәтебез, менә кайберләре сахалар монда, ивалар, аларның менә мондырак. Я менә монда да бар, әзрәк карарак кешеләр, әзрәк менә монда яктырак төсле, төсләр, төрле кыяфәтләр. Бик кызык, ничек без шундый төрле, ләкин безнең телләребез дә ошаган, безнең ничектер җырлары да ошаган. Чынлап та кызык, чынлап та күреп була тарихи ничек без бергә яшәгәнебезне элеккеге вакытларда. Сау булыгыз.